Хәерле көн, кадерле китап сөючеләребез. Мин сезне бүген үзебезнең яңа чыккан балалар китаплары белән таныштырырга телим. Иң беренче сүзебезне менә бу сериядән башлыйсы килә. Әлеге сериядә кичкенә балалар өчен энциклопедия характерындагы китаплар. Бу серия безнең Мәскәүнең Росмен нәшрияты белән сөйләшеп, алар белән килешеп эшләнгән серия. Балалар бакчасы энциклопедиясе дигән сериядән. Монда минем тәнем исеменнән үк күренеп тора нәрсә турында икәнлеге. Песиләр һәм песи балалары, самолетлар һәм вертолетлар, зур машиналар һәм су асты дөньясы дигән китаплар чыкты. Әлеге сериядә чыккан китаплар безне тәрбиячеләр, әти-әниләр, әби-бабайлар һәм әлбәттә нәни укучыларыбызның иң якын дусларына әйләнерләр. Чөнки анда иң кызыксынучан балаларның да сорауларына җавап табып була. Инде бу китапны актарып алып бераз гына су асты дөньясы. Монда без су исемнәр белән дә, балыклар белән дә, суда яшәүче башка җан ияләре белән дә танышабыз, тереклек ияләре белән. Әлбәттә, үз-үзеңне тикшереп карар өчен шундый кичкенә генә тестлар да урнаштырылган әле. Менә ул китап. Темалары да күренеп тора. Шушындай фотолар белән бизәлгән, схемалар бар, рәсемнәр бар. Һәм һәрбер энциклопедияга хас булганча исемнәр күрсәткече бирелгән. Менә без эчтәлекне дә күрсәтеп алсак була. Шушындыйрак темалар анда. Икенче китабыбыз Зур машиналар дип атала. Монда шулай ук китапның нәрсә турында булганлыгы аның тышына чыккан инде. Хәзер шулай ук китапны актарып алыйк. Машиналар монда төзелештә кулланыла торган машиналар, юллар салуда, әйбер ташуда, аэродромда һәм башка җирдә кулланыла торган машиналар бирелгән. Менә шушындый. Менә күрегезче, нинди зур үз бушаткыч икән, аның кеше ярты тегәрмәченә дә җитми. Краннар, машиналар дигәч безнең бит әле самолетлар да бар инде менә шушындый китап. Бу инде малайлар өчен дә, техника ярата торган кызлар өчен дә бик кызык булырга охшаган бу китап. Һәм аерым самолетлар һәм вертолетларга багышланган китап. Монсы машиналар иде. Монсы самолетлар һәм вертолетлар. Монда кешенең очарга хыяллану тарихыннан алып, без бит инде Икар белән Дедал турындагы мифны бөтенебез дә беләбез, әти-әниләр беләбез, балалар белмәсә дә. Менә шуннан башланган. Нинди дирижабльләр булган, нинди һава шарлары булган. Һәм бүген безнең нинди өр-яңа самолетлар бар, конвертапланнар, мәсәлән, шулар турында белергә була. Хәзер мин аның эчтәлеген дә ачам. Эчтәлеккә карап күз алдына китерергә була. Нинди темалар монда ачылган. Беренче самолетлар, Бөек Ватан сугышы чорларында нәрсәләр булган, безнең хәзер нәрсәләр бар. Хәрби самолетлар, вертолетлар. Шушы сериядән 4нче китап монсы минем тәнем. Монда шулай ук бик матур рәсемнәр белән бизәлгән дип әйтик инде. Баш, гәүдә, тешләр, ашкайнату органнары, куллар, аяклар, бөтенесе бар. Менә әйтик мәсәлән, куллар. Менә монда тешләрне нигә чистартырга кирәк. Сизү, күрү органнары. Һәр бөтенесе турында да шундый кыска гына беренче мәгълүмат бирелә. Сизү органнары. Чисталыкны ни өчен сакларга кирәк, бу инде балалар бакчасында укый торган балаларга аңлаешлы тел белән аңлатыр өчен әти-әниләргә дә менә дигән ярдәмлек була ала. Хәзер шулай ук эчтәлегенә күз салыйк. Бөтен
Hepsinde әйтеп тә бетермәскә мөмкин бит әле аның менә эчтәлеге. Бишенче китап. Асы песиләр һәм песи балалары. Песи яратмаган бала чага юктыр инде ул. Песи яратма балалар бөтенесе дә песине ярата. Әти-әниләрнең генә кайсы берсе песине яратырга мөмкин, яратмаска мөмкин. Песи яраткан әти-әниләрнең өендә песи була, балаларга дип алынган, яратмаганнары әле алмаган була. Шулай ук песиләрнең кыргый туганнары, песиләр кайчан кулга ияләштерелгән, монда бөтенесе бар инде. Песиләр ничек туплана, алар ничек уйный, алар ничек ауга йөрергә өйрәнә. Бу китапта бөтенесе дә бар. Шулай эчтәлеген карый алабыз. Песиләрнең кыргый туганнары, песиләрнең гаиләләре. Һәм шулай ук исемнәр күрсәткече бар. Менә бу китапта телгә алынган бөтен песи төрләре һәм песиләргә кагылышлы терминнар бу күрсәткечтә күрсәтелгән. Менә шушындай тәти китап. Менә шушы 5 китап булды. Хәзер чираттагы китап, яңа чыккан китапларның берсе әле ул безнең кибетләргә бардык. Кибетләрдә юк та. Лилия Нурланың Дәвәнидә кунакта дигән китабы. Менә шушындай кәрҗин тотып, күчтәнә эштәгән кәрҗин тотып, кунакка барган бер бала турында. Менә китапның эче. Шушындай төрлесе төстә икән әле битләрне. Юкагына. Менә Дәвәнидә кунакта. Һәм бу китапның шул ягы да бар. Әлеге китаптагы шигырьләрне тыңларга мөмкин. Хәзер без аларны тыңлап карыйбыз. Шигырьләрне тавышын часы бар. Сафия Шәмсуарова. QR-код белән. Дәвәнидә кунакта. Котларга Дәвәнине бардык без бик ерак. Шул китап булды. Чираттагы китап ул безнең Ольга Журавлёваның әкиятләр китабы рус телендә. Ольга Журавлёва ул шагыйрә дә үзе, язучы да үзе, драматург та. Менә ул инде зурлар өчен яза биргә. Балалар өчен дә шушындай җыентыкны туплап чыгарган. Монда аның 3 әкияте бар. Аның берсе сүз тыңламый торган Вовочка исемле малай турында. Сүз тыңламыйчы, ул ничек иттереп кеше яшәми торган утрауга барып эләккән. Икенче әкияте Котенок-домовенок дип атала. Ул үзенең тирә-юнендәге кешеләрне әйбәт кешеләргә әйләндерә торган бер песи турында. Ул песи белән очрашкачтан тәртипсез балалар да тәртиплегә әйләнә. Эш эшләргә яратмый торган кызлар эш эшләргә ярата башлыйлар. Һәм 3нче әкият Тиенкәйнең алъяпкычы. Фартук для белочки дип атала. Булар бөтенесе дә башлангычта укый торган балалар өчен бик әйбәт тәрбияви әкиятләр. Рәссамы Алексей Мамаев. Тагын бер китабыбыз ул Шәвәли комиксы. Аның редакторы Сабантуй һәм аның авторы Сабантуй һәм Салават күпере журналлары редакторы Зилә Хөснетдинова. Һәм бу китап инде безнең Сабантуй журналында берничә номерда басылып чыккан комиксларны берләштереп, аларны бер җипкә тезеп чыгарылган комикс булып тора. Менә шушында.
Бүгінге шулар, яңа китапларыбыз турында. Әле безнең шахс китапларыбыз тагын бар. Тагын сөйләшербез, тагын сөйләрбез.